Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар! Сез Форсат тапшыруын карыйсыз. Бүген без Руфия Хаҗиповада кунакта. Оста куллы Түбән Камалның кулыннан килмәгән эше юк. Ул чигә, тегә, бәйли. Аның өе чын мәгънәсендә сәнгать галереясын хәтерләтә. Исәнмесез, Руфия! Хәерле кич, исәнмесез! Сез әлеге шөгыль белән, кул эшләре белән кайчаннан менә шөгыльләнә башладыгыз? Төгәл генә инде әйтә дә алмыйм. Минем әнием тегә, чигә, шуннан күчкәндер инде дип уйлыйм. Әнием минем бик оста бәйли. Иң беренче хезмәтләрем минем бәйләүдән башланды. Үземә кофта, свитерлар бәйли идем. Менә шуннан китте инде. Тора-бара чигергә өйрәндем, әниемә карап. Аннан соң инде үзем мөстәкыйль рәвештә чигә башладым. Ә бүген без телевизор караучылар өчен нәрсәләр ясыйбыз? Менә минем инде бу сөлге Сабан туена бирергә дип әзерлим, Аллаһы боерса. Быел инде чигеп өлгерә алмадым. Киләсе елга Сабан туйга бүләк итергә дип менә шундый сөлге чигәм. Хәзер инде төгәлләп киләм, берничә чәчәк кенә чигәсеп калды. Менә шушы эш белән шөгыльләнәм бүгенге көндә әлегә. Ә менә бу курчакларга килгәндә, менә алар ничек туа, аларның образлары? Мин үзем бит инде әни буларак та, балалар белән эшләүче тәрбияче буларак та, бик кирәк алар, театр аша балаларга тәрбия бирү бик нык җайлы. Шуңа күрә инде Бер уйладым да, калган җепләрдән, мин әйтәм, нигә болардан курчак ясамаска соң әле, дидем. Бик вак эш инде, әлбәттә. Но шулай да тырыштым, килеп чыккандыр дип уйлыйм. Бу инде безнең балаларга бик таныш Йомры икмәк әкияте. Үземнең балаларым да, садиктагы балалар да бик теләп уйныйлар. Театрны яраталар. Ә менә бу олырак курчакларга килгәндә, менә бу курчакның исеме ничек? Бу курчак безнең Алсу дип исем бирдем инде мин аңа. Әйе, татар курчагы итеп ясадым. Ул безнең гади курчак түгел, ул безнең шулай ук уен вакытында, дәресләр вакытында кулланам мин аны күпчелек балалар бакчасында инде. Ул безнең күрсәтергәме? Менә монда аның бик матур уен сала торган тартмасы бар. Менә шул бу безнең сюрприз була инде балаларга кунакка килә дә, балалар белән балаларга сюрприз ясап, шуннан уен чыгарып, балалар бик теләп уйныйлар инде. Үзеңә нинди уен телисең, шуны салып уйнарга була. Аннан соң әле ул безнең, бу безнең татар курчагы, татар орнаментлары белән ясадым мин аны балаларга, шулай ук татар киеменең нинди бизәкләрдән торганын да күрсәтү өчен бик файдалы. Итәктә нинди бизәк булырга тиеш, камзул һәм инде безнең татар кызларының калфагы. Бу эш өчен вагон-вагон тырышлык, әйме, кирәк. Менә ул вакытны кайдан табасыз? Вакытны инде, татарлар әйтмешли, илһам килсә, вакыт табыла. Эштән тыш, кайбер өлешләрен инде, мәсәлән, күлмәгенең бу итәкләрен балалар йоклаганда бик тиз генә бәйләп куйдым. Ул безнең турыга гына бәйләнә. Ә инде бу бизәкләрен ябыштырганда анда кайнар пистолет кулландым. Шуңа күрә инде аларын балалар бакчада вакытта, шуңа күрә алар өйдә юкта ябыштырдым аларын. Менә тулы бер курчакны ясар өчен ничә вакыт кирәк? Төгәл генә әйтә дә алмыйм инде хәзер. Мин бу курчакны бер ике атнадан артык ясадым, әйе. Чөнки эштән өйгә кайтып, тагы өй эшләрен эшләргә кирәк. Бүленеп-бүленеп ясагач, күп вакытны ала. Әгәр дә инде төгәл шуның белән генә утырсаң, бер атнада эшләп чыгара мөмкин андый курчакларны инде. Ә эштән бүленеп, эшкә барып кайткан арада гына ясагач, озак вакытны алды. Шул өч атна тирәсе булгандыр инде. Әйтергә кирәк, сез әле курчаклар гына түгел, әйме, чигү белән дә, әле картиналар ясау белән дә шөгыльләнәсез. Илһам килсә, бөтен әйберне дә эшләргә яратам. Мин инде курчак бәйли башларга мөмкин дә, аннан ул курчактан илһам китеп тора, мәсәлән. Курчакның бер өлешен бәйләдем дә, Мәсәлән, аяк өлешен бәйләп куйдым. Аннан соң ничектер читләшеп алам да, тотынам рәсем ясарга. Рәсемне ясыйм, ясыйм да тагы ордырып җибәрәдер инде ул. Менә ансын гына төгәл дә әйтә алмыйм, үзем дә аңламыйм. Аннан соң крестик белән чигергә утырам. Менә шулай итеп минем берничә эш бер рәттән бара. Шуңа күрә мин менә бу курчакны өч атнада гына бәйләдем дә бетте дип әйтә алмыйм. Ул минем бәлки бер айда бәйләнергә мөмкин. Башын бәйләп куйдым да рәсем ясарга утырдым. Рәсем ясый башладым да тагы курчак онытылып тора, крестик белән чигергә мөмкин. Менә шуңа күрә бер эшне генә төгәл ике атнада эшләп куйдым, менә бу рәсемне бер атнада ясадым дип әйтә алмыйм. Димәк, сезгә 70 төрле һөнәр дә аз, әйеме? 70 төрле үк юк инде монда инде. Алай дип әйтмәс идем. Ул бәйләү чигү белән инде күп кызлар, күп хатын-кыз шөгыльләнәдер дип уйлыйм инде мин. Крестик белән чигү инде ул иң җайлыларының берседер дип уйлыйм мин, чөнки монда мин карандаш ярдәмендә билгелим, кемдер ручка ярдәмендә дә билгеләргә мөмкин, алай ачыграк күренә. Мин карандаш белән генә билгелим, жуганда җайлырак. Ручка уңып чыгарга мөмкин, шуңа күрә төссез карандаш белән, простой карандаш белән генә ясыйм. Ул инде крестик белән чиккәндә бик җайлы, балаларга да күрсәткән бар инде минем зуррак племянницаларыма. Бик җайлы. Арттан чыгарабыз да һәм диагональ буенча икенче каршы ягына тыгабыз. Менә бу крестикның ярты ягы әзер. Мин башта тулысынча бер рәтеме чыгып бетәм. Менә монда минем 3 крест куелган. Менә шуны чыгып бетерәм дә мин. Аннан соң инде кирегә таба барабыз. Менә шул диагональ буенча почмаклардан почмакларга. Димәк, шулай крестик була. Крестик була, әйе. Менә хәзер мин бер рәттән барып беттем. Хәзер менә икенче диагональ буенча почмактан тыгам да минем менә крестик әзер була. Ә сезнең гаиләгез менә үзегезнең менә бу шул кул эшләренә ничегрәк карый? Балаларыгыз кызыксынадыр инде. Балаларым кызыксына, җепләреме килеп, малаем бигрәк тә инде, кызым инде әни өйрәтерсең әле ди дә китеп бара, ә малаем, әни бу җепне алсам ярыймы? Әни әйдә менә монысы белән чигәбез ди, төрле җепләр күп булгач, аңа кызыграктыр инде, ул кечкенәрәк, шуңа күрә килеп, әни әйдә бу җеп белән чигик әле дип, җепләрне тартып ала кайвакыт. Шулай күңелле уза инде сезнең кичләрегез. Шуңа күрә әйтәм бит, эшем озаккарак сузыла инде хәзер. Балалар зур үскәч, килеп тартып алып киткәч, авыррак. Ә менә җепләрен, энәләрен, чималларын, материалларын кайдан алырга була? Мин инде күбрәк җепләрне инде җеп сату кибетләр бар бит инде хәзер аерым. Прям анда энәсе дә бар, крючоклары да бар. Бөтен хәтта менә шушындый ялтыравыклы бу инде фоамиран дип атала. Хәтта аларына хәтле кибетләрдә бөтен җирдә дә бар. Кул эшләре кибетләрендә бөтен әйбер дә сатыла. Акча гына кирәк. Акча гына кирәк. Әйе, менә шуңа килеп терәлә. Ә сез буш вакытында шулай мочалкалар да ясыйсыз? Әйе, ансы да бар. Ансы инде. Бантиклар да ясыйсыз? Бантик та ясыйм. Кызым инде күбрәк ул бит инде бала да күреп кайта, хәзер балалар бакчасына йөргәч, балалар да күреп кайта. Әни менә миңа шундый бантик кирәк. Балалар бит инде хәзер менә шундый Кетти, песиләре белән анда, лоллар белән күреп кайтарды. Әни менә шундый кирәк. Ярамый әйтәм, кызым, вакыт булгач ясарбыз дип. Кызыма да менә шул кыздан ясый башладым инде ул песиле бантиклар тагы бирибез. Аллага шөкер. Вакыт булганда ансына да инде әз генә өлеш чыгарам. Бик яхшы. Ә мочалка инде ул авылда да кирәк, шәһәрдә дә кирәк. Бүләккә дә бирү җайлы. Әйе. Төрле төстән булгач бигрәк матур төсләр. Төсенә кызыгып аласың. Анда инде акчаң булмаса да ничектер барыбер кысып-кысып булса да, моннан кысасың да, җебе матур булгач алып бәйләп карыйсы килә менә. Сез инде күбрәк шул бүләккә ясыйсыздыр инде, әйме? Әйе, күбрәк бүләккә инде. Ә бу курчаклар инде минем кызыма, менә бу бармак театрлар инде. Балалар бакчасында күбрәк кулланыла, чөнки мин тәрбияче булып эшлим. Ә мочалкалар ансы бүләккә инде бирүе рәхәт бит. Кемдер бүләк кунакка килсә, анда читтән кайтканнар булса бигрәк тә, үзең кунакка барсаң, тагасың да барасың, мочалкалар һәрвакыт кирәк. Чигәбез, вакыт булганда, әйтәм бит, мин кул эшләрен шул әнидән күчкәндер инде минем. Әни эшләмәсә, моны күреп үсмәгән булсам, бәлки мин дә чикмәгән, бәйләмәгән булыр идем. Әни безнең шулай ук кечкенә вакытта тегә иде. Күл итәкләр тегеп биргән, менә мин аны хәтерлим, иң беренче итәгем. Киң кояш формасында прям кулны күтәрсәк, менә күтәрелә иде инде. Нык яратып кидем инде мин ул итәкне. Әле хәтерлим хәзер дә. Ачык зәңгәр төстә, шуңа сары чәчәкләр төшкән иде аңа. Нык яратып кидем менә шул хәтердә калган хәзер дә. Аннан соң бәйли иде итәк, гармошкалы итәкләр бәйли иде. Элек бит инде мөмкинлек булмагандыр инде ул. Күп тегә иде безнең әни. Халатлар да тегә иде. Кибетләрдә дә сайлау мөмкинлеге юк иде бит инде. Шуңа күрәдер инде ул. Материалын каян алгандыр, әлбәттә, белмим. Но тегә иде ул, күп тегә иде әни. Апаларга күлмәкләр тегә иде. Хәтерлим әле безнең апалар, зур апа белән икенче апаның арасы безнең 2 яшь кенә. Икесенә бер төсле күлмәкләр, камзуллар тегеп биргән фотолары бар инде менә. Шуларны карап, искә алып утырабыз. Ә үзегезнең беренче кул эшен хәтерлисезме? Нәрсә иде ул? Үземнең беренче кул эше, мин апамның кызына күлмәк тектем. Җәйге күлмәк иде ул. Аның еще иңсәсенә бабочка форма, күбәләк формасында җиңдә куйганны хәтерлим әле. Ул икесе ике төрле килеп чыкты. Ничәнче класс булды икән, хезмәт дәресендә мәктәптә теккән идем инде мин аны. Сүтеп, сүтеп бер 3 тапкыр теккәндә генә хәтерлим менә шул күбәләк җиңде генә. Шул иң беренче күлмәк тектем. Аннан соң инде үзем әйтәм, свитер, кофта бәйләдем. Носкиләр бәйли идек инде әниләр белән. Әнигә ияреп. Аннан соң кияүгә чыккач, кызыма күлмәк бәйләдем, башлык балаларга бер төсле булмасын, кибетнеке булмасын дип инде башка төрлерәк булсын дип шуңа бәйләгәнемдер инде. Руфия, күптәннән кулларына энә җеп алырга теләүче Түбән Камалыларга нинди киңәшләр бирер идегез? Киңәшләр бик гади инде. Әгәр дә теләге булса, вакыт табыла. Энә бит ул кулда тик тормый. Үзеннән үзе бизәк бик рәхәт кенә, бик матур гына килеп чыга. Телисез икән, сезне дә өйрәтә алам. Бик гади. Әйдәгез, ясап карыйк, әйе. Карап торышка җиңел генә тоелса да, бик вак авыр эш икән бу. Энә тотырга теләүчеләргә инде бизәкне катлаулыдан түгел, гадидән дә башларга мөмкин бит аны. Гади бизәкләр интернет челтәрләрендә бик күп, шуларны үрнәген аласыз да, шуннан ясый башлыйсыз, гадидән катлауландырып. Руфия, сезгә шундый эчтәлекле әңгәмә өчен, шундый кызыклы мастер-класс өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Мин бик шат булдым сезнең килергә теләк белдерүегезгә. Бик зур рәхмәт. Дуслар, ә мин исегезгә төшәм, сез форсат тапшын карадыгыз. Бүген без Руфия Хаҗиповда кунакта идек. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.